بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة وادى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين Барча галәмнәрне тәрбияләп, барлыкка китереп, ризыкландырып торучы Раббыбызга барча мактау сәнәләр. Һәм үзебезнең барча гыйбәтләребезне, барча мактауларыбызны лаеклы булган бер Раббыбызга гына багышлыйбыз, тапшырабыз. Һәм үзебезнең кимчелекләребездән Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Кемне Аллаһ Тәгалә хак юлга, туры юлга күндерсә, аны һич бер кем адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны бер кем дә хак юлга күндерә алмас. Һәм шәһәт бирәм, гыйбәт кылырдай, лаеклы рәвештә бернинди һич иләһ юк. Мәр Аллаһ үзе генә. Һәм шәһәт бирәмен, чынлыкта Мухаммад ул Аллаһның колы, Аллаһның илчесе, аның пәйгамбәре. Һәм без үткән җомгада карый башлаган идек. Шәһадәтнең яртысын ул Мухаммад Расулуллаһ. Шәһадәт бирү, игълан итү, эшебездән шикләнмичә, ышанып, без шәһадәт бирәбез, игълан итәбез кешеләргә. Әтисе булган Абдулланың малае Мухаммад Аллаһ Тәгаләнең илчесе, аның пәйгамбәре. Аллаһ Тәгалә аны җибәрде кешелеккә үрнәк иттереп, күрсәтүче иттереп, Аллаһ Тәгаләгә ничек якынаерга булырга икәнлеген күрсәтү йөзеннән Аллаһ Тәгалә үзенең сөекле пәйгамбәрен җибәрде. Һәм без үткән җомгада санап киткән идек кайбер хаклар. Ягъни бу шәһадәтне әйтү белән генә, бу шәһадәтне тел белән генә әйтү генә җитми икән. Бәлкем бу шәһадәт әйткәч, синең өстеңә кайбер йөкләмәләр йөкләнелә. Шуларның кайберләрен санап киттек. Һәм шулардан безнең өстебездә булган хаклардан пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмне хөрмәтләү, аны ярату. Һәм әлбәттә пәйгамбәребезне ярату ул үзебезнең хисси яки шәһвәт ярату түгел. Ничек үзебезнең балаларыбызны, хатыннарыбызны, туганнарыбызны, әти-әниләребезне яраткан шикелле. Бәлкем бу шәригатьтәге булган диндәге ярату. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән, Аллаһ Тәгаләнең сүзе белән без пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи яратабыз. Моның турында Аллаһ Тәгалә хәбәр итә. Кул ин кан абаукум ва абнаукум ва ихванукум ва азваҗукум ва аширатукум ва амвалун иктарафтумуха ва тиҗаратун тахшауна касадаха ва масакину тардаунаха ахабба илайкум мин Аллахи ва расулихи ва җихадин фи сабилихи фатараббасу хатта яти Аллаху би амрихи валлаху ла яһди ал-каумал фасикин. Әйт, эй Аллаһның илчесе, әйт шушы сүзләрне. Әгәр дә сезнең әтиләрегез, сезнең балаларыгыз, сезнең кардәшләрегез һәм сезнең, ягъни туганнарыгыз, сезнең хатыннарыгыз, ягъни парларыгыз һәм сезнең аширатукум, сезнең туганнарыгыз һәм сезнең җыйган малларыгыз һәм сезнең курыккан сәүдә уңышсыз калыр яки уңыштан мәхрүм калырмын дип сәүдәләрегездән һәм сез риза булган өйләрегез сезгә күпкә мәртәбә яратканрак икән, Аллаһ Тәгаләдән, аның илчесеннән һәм аның юлында, Аллаһ юлында көрәшүдә күбрәк яратасыз икән, алай булгач, Аллаһның әмерен көтеп торыгыз. Көтеп торыгыз, Аллаһның әмере, Аллаһның газабы сезгә килеп җитәчәк. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә фасик булучы кавымнарны, фасикларны, бозык кешеләрне Аллаһ Тәгалә туры юлда алып бармый. Бу аятькә игътибар итсәк, Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр бирә. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне яратудан, пәйгамбәребезне яратудан һәм аның юлында көрәшүдән, аның юлында тырышудан да күбрәк яратасыз икән, үзегезнең әтиләрегезне, әниләрегезне, туган кардәшләрегезне, туганнарыгызны, парларыгызны һәм җыйган мал-мөлкәтләрегезне һәм уңышсыз калудан куркып калган сәүдәләрегезне, ягъни аннан мәхрүм калам дип яки әгәр дә Аллаһның динендә тырышлык күрсәтсәм, мәхрүм калырмын дип курыккан сәүдәләрегез һәм риза булган өйләрегез күбрәк яратканрак икән, менә шул вакытта көтегез Аллаһның сезгә килүче газабын. Бу аяттан без күрәбез, бу аятта без күрәбез, Аллаһ Тәгаләне һәм аның Расулын һәм аның юлында көрәшүдә, тырышуда дан да өстән бер әйбер дә куерга ярамый. Хәтта синең иң яраткан туганнарың, мал-мөлкәтләрең булса да. Чөнки мөэмин мусульман кеше өчен иң яраткан, иң якын зат ул Аллаһ Тәгалә һәм аның илчесе. Һәм моның турыда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә безгә хәбәр бирә. Ничек Бухари һәм Муслим сөннәт җыентыгында килә, Әнәс ибн Маликтән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, сезнең арагыздан тулы иман китерү белән иман китермәячәк, ягъни аның әле иманы тулы булмаячак. Хәтта мин аңа иң яратканы булганчы, хәтта аның баласыннан да, аның әти-әнисеннән дә иң яратканы булганчы. Бу хәдистә без күрәбез, әгәр дә кеше пәйгамбәребезгә хәтле үзенең әти-әнисен яки балаларын күбрәк ярата икән, әле моның иманы тулы түгел. Әле моның иманы кимчелекле. Һәм тагы шулай ук Бухари Сөннәт җыентыгында килә, ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер вакытны Умар ибн Хаттабның кулын тота. Аннан соң Умар ибн Хаттаб әйтә: "И Аллаһның илчесе, мин сине үземнән башка иң каты яратам. Ягъни мин сине бик каты яратамын, иң яратканы син минем, ләкин әле үземне сиңа хәле яратам. Ягъни үземнән соң син иң яратканы минем өчен." Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Эй Умар, Синең әле иманың тулы, әле тулы бетмәде. Хәтта мин синең үзеңә караганда да, синең нәфсеңә караганда да мин яратканы булганчы. Аннан соң Умар ибн Хаттаб бер ничә вакыттан соң әйтә, "И Аллаһның илчесе, чынлыкта мин сине күпкә мәртәбә күбрәк яратамын, хәтта үземә хәтле дә. Хәтта үземә хәтле дә. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, менә хәзер, менә хәзер Умар, менә хәзер, менә хәзер инде иманың тулы булды дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Умарга. Аннан соң Мөслим сөннәт җыентыгында, бер Мөслимдә түгел, бик күп, бик күп сөннәт җыентыкларында килә бу. Әнәстән килә, сөйли, бер вакытны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә бер ир-ат кеше килә. Һәм сорый аннан сорау. И Аллаһның илчесе, кыямәт көне кайчан буласың? Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, син нәрсә әзерләдең соң кыямәт көненә? Шундый сорауны сорар өчен. Әзерләдеңме соң бер әйбер? Берәр ни гамәл эшләдеңме? Шуннан соң бу ир кеше әйтә, ягъни анда күп риваятьләр килә, берсендә әйтә, ул күп әйберне искә төшерми ди. Әйки, изге гамәлне искә төшермичә әйтә, ләкин мин Аллаһны һәм аның Расулын яратам ди. Башка риваятьләрдә килә, мин ди аны әле күп әйбер эзләмәдем ди. Әйе, фарызларны бөтенесенә үтәп барам ди. Ләкин нәфилләрдән булган уразалар, намазлар, алар бик күп түгел ди. Ләкин шуңа карамастан мин Аллаһны һәм аның Расулын иң каты яратам ди. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бу ир кешегә, "Фәнтә мәгә мин әхбәбт." Син үзеңнең яратканнарың белән бергә булачаксың. Әнәс бин Малик бу сүзне ишеткәч, бу хадисне ишеткәч, бу иң шатланган хәбәр булды безнең өчен ди. Һәм мин Аллаһ Тәгаләне, аның Расулен, Абу Бакрны, һәм менә шундый риваятьләр күп, Гомәрне, мин аларны яратамын. Һәм әлбәттә алар шикелле мин гамәл кыла алмыймын. Яни пәйгамбәребез шикелле, Абу Бакр шикелле, Гомәр шикелле алар дәрәҗәсенә барып җитә алмыйм, ләкин мин аларны Аллаһ өчен яратам һәм өметләнәм. Мин алар белән бергә булырмын кыямәт көнендә. Ягъни кыямәт көндә бергә бергә басып торырбыз, бергә бергә кубарылырбыз, өметләнәм дип әйтә Әнәс бин Малик. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи үзе әйтә, син булырсың шулар белән, син кемне яратасың. Ягъни яратканнарың белән бергә син булачаксың. Шулай иттереп, шәһадәтне әйтүче кешегә, Мухаммед Расулла дигән әйтүче кешегә сиңа хак йөкләнелә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва синең иң яратканнардан булырга тиеш. Бөтен мәхлукатлардан да, бөтен мал-мөлкәтләрдән дә, иң якын кешеләргә караганда да мәхлукатлар арасыннан иң яратканы синең синең пәйгамбәрең булырга тиеш, ул Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм ничек әлбәттә яратмаска мөмкин була пәйгамбәребезне? Ә бит Аллаһ Тәгалә аны бик күп урыннарда матур сыйфатлар белән сыйфатлый. Азизун алейхи ма аниттум. Сезгә авыр булган әйбер пәйгамбәргә дә авыр. Харисун алейкум. Сезнең өчен бик тә тырыша. Сезне җәһәннәмнән коткару өчен һәм сезне җәннәткә кертү өчен пәйгамбәр Мухаммад бик каты тырыша. Бил мөмин рауф рахим һәм мөминнәргә карата ул гафу итүче һәм рәхимле. Һәм шушы пәйгамбәребез сәбәпле без хаклыкны белдек. Шушы пәйгамбәребез сәбәпле безгә Аллаһның сүзләре иреште. Шушы пәйгамбәребезнең сәбәпле Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтте җәннәткә юлны һәм җәһәннәмнән саклана торган юлны Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтте. Инде ничек инде Пәйгамбәребезне яратмаска була. Әйе, безнең ата-аналарыбыз, безнең балаларыбыз дөньяда алар безгә хәерлек эшләү сәбәпле без аларны бик каты яратабыз. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва безгә дөньяда да хәерлекне күрсәтә һәм инде ахирәткә дә мәңгелек тормышка бәхетле юлны күрсәтүче Ике тормышка да бәхетле юлны күрсәтүче зат. Шуңа да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва безнең алдыбызда ул иң яратканы һәм без аны яратабыз шәрәй ярату белән, ә шәһвәт ярату белән түгел. Һәм әлбәттә, Пәйгамбәребезне ярату шулай ул сүз белән генә калырга тиеш түгел. Кайбер кешеләр Ул кешенең сүзләрендә генә кала. Әйе, мин пәйгамбәребезне яратам, иң яратканы шул. Әмма пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тыйган эшләрдән тыелмый. Пәйгамбәребез яратмаган эшләрне хуплап, шуны эшли. Һәм пәйгамбәребезне яратудан ул пәйгамбәребезнең сөннәтен ярату. Пәйгамбәребезнең сөннәтен үзеңдә куллану, пәйгамбәребезнең юлын, сөннәтен яратып, аны гамәлдә куллану, ул пәйгамбәребезгә ошарга тырышу. Менә нәрсә ул ярату пәйгамбәребезне. Ничек ул сәхабәләрдә булды. Пәйгамбәребездән бер әйбер төшереп калдырмадылар. Пәйгамбәребез нәрсә генә әйтмәсен, нинди генә гамәл кылмасын, нинди генә эш эшләмәсен, сәхабәләр һәрбер эшне дә пәйгамбәребездән үрнәк иттереп алып, берсен төшермичә дә кабатладылар, аның артыннан эшләделәр. Менә бу чынлап та пәйгамбәребезне ярату шушылай була. Нче Урва ибн Масуд сөйли, кайчан сахабәләр 1400 сахабә гомрә кылырга чыгалар. Гомрә кылырга чыгалар Мәдинәдән Мәккәгә. Әмма мөшрикләр, кәферләр пәйгамбәребезне һәм сахабәләр Мәккәгә кертмиләр. Чөнки ул вакытта Мәккә мөшрикләрнең кулларында була. Һәм кертмиләр. Кермисез ди, гомрә кылмыйсыз дип әйтә. Шуннан соң сахабәләр утырып торганда, сәхабәләрнең ниятләрен белү өчен, алар ни өчен монда килгәннәрен белү өчен һаман да ышанмыйлар, болар гомрәгә килгәннәрме, сугышырга килгәннәрме, һәм разведкага дип әйтикме, сөйләшү алып барырга Урва бин Масудны җибәрәләр. Урва ул вакытта әле мөселман булмый. Әлбәттә, анасын ислам кабул кыла ул, яхшы сәхабәләрдән була. Ул читтән башта карый, күзәтә һәм шакката. Аннан соң барып пәйгамбәребез белән дә сөйләшә. Аннан соң үзенең дусларына кайткач һәм әйтә. Үзенең дуслары шул вакытта мөшрикләргә әйтә: "Мин ди Рим империясендә булган патшаларны да күрдем ди. Персия империясенең булган патшаларын да күрдем ди. Нәҗәшин дә күрдем ди. Бу бу Хабаши җирендә булган, Африка якларында булган патшаларны күрдем ди. Ләкин ничек Мухаммадның сахабәләре, ничек Мухаммадны зурлыйлар, хөрмәтлиләр, мондый әйберне күргән юк ди. Кайчан Мухаммад сөйләшә башласа, бөтен сахабәләр дә тик торалар ди. Аларга әйтергә дә кирәк түгел, булы тынычланыгыз, хәзер әмир сөйләшә. Бөтенесенең авызларын ябалар ди. Һәм кайчан Мухаммад тәһарәт алганда, сугыша-сугыша аның тамчыларын үзенә алырга тырышалар, хәтта үзләренә сөртеп бәрәкәт алу өчен. Һәм әйтә, сез ди, соңгы сәхабәне бәреп бетермичә, үтереп бетермичә, сез ди Мухаммәдкә барып җитә алмыйсыз ди. Шулай итеп шаккатып сөйли мөшрикләргә, кәферләргә. Ягъни шушы мөшрик күреп шакката, безнең сәхабәләре ничә хөрмәтләгәннәр, зурлаганнар һәм яратканнар пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмне. Әмма ул ярату, ничек әйтте, ул телдә генә калырга тиеш түгел. Күп кешедә ул телдә генә, әйе, мин яратам пәйгамбәребезне, сөям пәйгамбәребезне, ләкин шул вакытта пәйгамбәребезне кайсы искә төшерәсең? Ләм-мим, бер үзгәреш юк. Каясың синең яратуың? Каясың синең ул хәдисләрне алып гамәлдә куллануың? Каясың синең ул? Син бит үзең яратам дисең. Ярату нәрсә ул? Үзеңне яраткан затыңа ошарга тырышу, аңа каршы чыкмау. Аның яратмаган әйберләрне үтәмәү, ерак булу, ләкин аның яратканын үтәү. Менә бу ярату, аны бит ярату синең әсәреңдә, синең фигылеңдә, синең тышкы якта күренә ул яраткан затыңа. Ләкин ни кызганыч, күп мөселманнарда ул телдә генә асылынып кала, гамәлдә юк. Бәлкем аннан да начаррак эш эшлиләр, пәйгамбәребезне яратабыз дип, кирәкмәгән бидгать эшләр эшлиләр. Кирәкмәгән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кушмаган эшләрне эшлиләр. Әйтәләр, без пәйгамбәребезне яратабыз һәм шуның өчен без аның туган көнен үткәрәбез. Хәзер аларга сорау бирәбез. Пәйгамбәребезне кем күбрәк яратты? Сәхабәләрме? Туры юлда булучы галимнәрме? Әллә сезме, соңгы мөселманнармы? Әлбәттә, бер Шиксез, алар үзләре дә әйтәләр, әйе, әлбәттә, сәхабәләр күбрәк яратканнар пәйгамбәребезне, чөнки алар аның белән бергә яшәгәннәр, аңа ярдәм биргәннәр, үзләренең җаннарын кызганмаганнар. Яра сорау, шу хәле, шу хәле алар яратулары булып та, ник соң алар туган көн үткәрмәгәннәр? Һәм алар үзләре дә килешәләр, үзләре дә әйтәләр, әйе, пәйгамбәребез заманында да булмаган, тәбигыннар заманында да булмаган, Тәбигыннардан соң да булмаган, галимнәрдә дә булмаган, мәзһәбтә дә булмаган. Пәйгамбәребезнең үлеменнән соң 300 елдан соң ниндидер бер шәһәрдә килеп чыккан дип үзләре дә килешәләр, ләкин ни гаҗәеп, ни гаҗәеп, аларның йөрәкләре һәм күзләре күрмиләр. Ничек алар бозыклыкта, ничек алар пәйгамбәребез яратмаган эшне Пәйгамбәребез сөймәгән эшне эшлиләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Вәйякум вәл-улу", бер үк артыклык кыланмагыз диндә. Сезгә хәле булганнарны хәләк итүче шушы диндә артыклык кыланулык белән генә. Артыклык нәрсә ул? Пәйгамбәребез сәхабәләр эшләмәгән эшне эшләү. Артык кылану, артык нәрсәдер эшләү. Ничек бу хәдисне Шәйх Албани рахмаллаһу сахихка чыгара. Һәм аннан соң тагы безнең хакларыбыздан шәһадәт әйтүче кешеләрнең өсләренә йөкләнелә хак, ә ул пәйгамбәребезне хөрмәтләп, аңа ярдәм итү, аның сөннәтен торгызу, аны зурлау һәм аны хөрмәтләү. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна арсалнака шаһидан ва мубашширан ва назира". Эй Аллаһның илчесе, без сине җибәрдек шаһит иттереп, шатландыручы иттереп һәм кисәтүче иттереп. Литу'мину биллаһи ва расулихи ва туаззируху ва туаккируху. Һәм җибәрдек сине кешелеккә, хәтта ул кешеләр Аллаһка һәм аның Расулына иман китерсеннәр өчен һәм пәйгамбәргә ярдәм итсеннәр өчен, көч белән ярдәм итсеннәр өчен һәм ярдәмләшсеннәр өчен, көчләтсеннәр өчен. Аңа Аллаһның динен күтәрүдә ярдәм кулы булсын өчен. Ва тусаббихуху букрата ва асила, һәм Аллаһ Тәгаләне кичләрен һәм көндезләрен тәсбихлап мактау өчен. Тагы Аллаһ Тәгалә әйтә: Я әйюһәлләзина аману, ла тукаддиму байна ядәйиллаһи ва расулиһи, ваттакуллаһ инналлаһ самиун алим. Эй иман китерүче бәндәләр, бер үк Аллаһка хәтле һәм аның Расулына хәтле бер әйбер дә алдан куймагыз. Аллаһка хәтле, ягъни Аллаһка хәтле нәрсә ул? Аллаһның сүзенә хәтле, Коръәнгә хәтле яки Коръәннән өстен һәм пәйгамбәребезнең хәдисләреннән өстен бер әйбер дә куймагыз. Бер нинди галимнең сүзен дә куймагыз. Үзегезнең шәһвәтегезне, нәфсегезне дә куймагыз. Һәм үзегезнең имамнарыгызны, мәзхәбләрегезне, хәзрәтләрегезне, әти-әниләрегезне, балаларыгызны берсен дә алдан куймагыз. Аллаһ Тәгалә һәм аның Расулына хәтле. Ваттакулла, Аллаһтан куркыгыз, чынлыкта Аллаһ Тәгалә ишетүче һәм белүче. Я әйюхәлләзинә амәну ла тарфау асватакум фаука саутин наби. Эй иман китерүче бәндәләр, Аллаһ Тәгалә безгә иман китерүче бәндәләргә мөрәҗәгать итә, мөмин мөселманнарга. Эй мөселманнар, үзегезнең тавышыгызны пәйгамбәребезнең тавышы өстеннән өскә күтәрмәгез. Ула таҗһару лаху бил каули каҗахри бa'дикум ли бa'д. Һәм үзегезнең тавышыгызны, үзегезнең сөйләшүегезне бер-берегез белән сөйләшкән кебек пәйгамбәребез кырыенда пәйгамбәребез белән бергә алай сөйләшмәгез. Ан тахбата амалукум ва антум ла ташурун. Әгәр дә шулай эшләмәсәгез, һаман да пәйгамбәрнең өстеннән, пәйгамбәрнең тавышыннан өстенрәк нәрсәдер куясыз икән, өстенрәк сөйләшәсез икән, Пәйгамбәребезне хөрмәтләмичә үзегезнең тавышыгызны өскә күтәрәсез икән, сезнең гамәлләрегез юкка чыгачак һәм сез аны сизмәячәксез дә. Сез аны сизми дә калачаксыз, ә сезнең гамәлләрегез юкка чыгып бара. Кайчан бу аят иңгәч, Бухари һәм Муслим сөннәт җыентыгы һәм башка сөннәт җыентыкларында хәдис килә Сәбит ибн Кайс турында. Бу Сәбит ибн Кайс сахаби каты тавышлы, зур тавышлы сахаби булган. Бу аят иңгәч, хәтта мәчеткә килми башлаган куркуыннан. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең сөекле сахабин югалта. Кая соң бу сахаби? Гел гел мәчеттә иде, гел намазда иде. Кая юкка чыкты ул? Аннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм берничә сахабины җибәрә шушы сахаби артыннан. Һәм сахабиләр баралар, әйтәләр, ни, ни өчен син юкка чыктың? Әллә чирләдеңме, әллә берәр хәл булдымы? Бу сахаби әйтә, менә бу аят иңде ди. Һәм мин куркам, бу аят минем турда дип. Чөнки минем тавышым сезнеке шикелле түгел. Тавыш зуррак чыга минем. Һәм мин куркамын. Әни пәйгамбәребез кырыенда шулай итеп сөйләшермен дә каты иттереп, минем тавышым зуррак булыр да пәйгамбәребезнең тавышыннан. Аннан соң минем гамәлләрем юкка чыгар да, булган гамәлләрем һәм җәһәннәмле булырмын дип куркамын. Һәм сәхабәләр бу сүзләрне ишеткәч, пәйгамбәребезгә кайтып сөйлиләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, юк, бәлкем ул җәннәт әһелләреннән дип әйтә. Ләкин карагыз, сәхабиләр ничек каты курыкканнар пәйгамбәребезнең тавышыннан да өстен сөйләшергә. Курыкканнар, чөнки Аллаһ Тәгалә янап әйтә, әгәр дә пәйгамбәребезнең тавышыннан өстен чыгарып туктамаса үзең тавышыгызны, пәйгамбәребезгә хәтле тагын ниндидер тавышлар, үзегезнең фикерләрегезне өскә куйсагыз, Хәтер булыгыз, ягъни сак булыгыз, сезнең гамәлләрегез юкка чыга торган булачак. Һәм бу аят әлбәттә пәйгамбәребезнең яшәгән вакытында инде, һәм әлбәттә бу аятның гамәле әлбәттә хәзер туктамады. Кемдер әйтергә мөмкин, юк, бу пәйгамбәрнең тавышы турында сүз бара, бу хәзер гамәл, бу аятның гамәле юк дип әйтә, әйтергә мөмкиннәр. Юк. Бу аят гамәлдә, ничә әйтәләр галимнәр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисен ишетеп, пәйгамбәребезнең хәдисе өстеннән бер кешенең тавышын, бер кешенең сүзен өстен куярга кирәк түгел. Шуның өчен дә кардәшләр, үзебезнең алдыбызда иң үтемле сүз, иң хөрмәтле сүз ул Аллаһ Тәгаләнең сүзе һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сүзе булырга тиеш. Һәм әмма һаман да ни кызганыч, Пәйгамбәребез өммәтен бик күп бәла казалар чолгап алды. Бик күп ярамаган әйберләр пәйда булды. Һәм шулардан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сүзе өстеннән үзеңнең фикереңне, үзеңнең гадәтләреңне, үзеңнең гореф-гадәтләреңне, үзеңнең мәзһәбеңне, үзеңнең иманыңны яки хәзрәтеңнең сүзен өскә кую. Һәм бу ни кызганыч бик таралган. Һәм ни кызганыч ул хәзрәтләр үзләре дә шулай итеп тәрбиялиләр кешеләрне шушы әйбергә. Әйе, хәзрәтләрегезне тыңлагыз, имамнарыгызны тыңлагыз, менә сезгә шушы мәзхәб, шуннан бер кая алга, артка, уңга, сулга чыкмагыз. Һәм сөйләмиләр дә пәйгамбәребезнең хәдисләрен дә, Аллаһның аятләрен дә һәм пәйгамбәребезне бер искә дә төшермиләр. Һәм мөселманнар шушы әйбергә ияләшеп, шушы әйбер белән тәрбияләнеп, шушы әйбергә өйрәнеп, сеңеп бетәләр. Һәм пәйгамбәребезнең сүзләренә шулай итеп салкын карый торган булалар. Һәм кайчан ул мөселманнарга килеп әйткәч, кара, пәйгамбәребез хәдисе шушылай килә бит. Ә бит ә тегеләр инде тәрбияләнгәннәр. Юк, пәйгамбәребезнең хәдисен син аңлый алмыйсың. Әйе, сиңа кирәк хәзрәт, сиңа кирәк мәзхәб, сиңа кирәк имам, шуннан соң гына син аны аңлый аласың, шуннан соң гына син ул хәдис белән гамәл кыласың. Менә кайчан сиңа хәзрәт әйе, юк дип әйтә икән, шуннан соң гына. Субханалла, бу каян чыкты бу әйбер? Үзебезнең имамнарыбызны карыйк. Ризин Фархетдин Җавамил Кәлим китабында Вәйяк вәл дигән хәдисен аңлатканда бик тә акыллы сүзләр әйтә. Бик тә алтын сүзләр әйтә үзебезнең татар халкы өчен. Ризин Фархетдин без беләбез, ул татар халкының галиме. Бик күп аның эшләре бар, китаплары бар. Һәм үзенең татар халкында булган хаталарны күреп, китабында язып хәбәр бирә, эй татарлар, хаталарыгыздан кайтыгыз, хак юлга басыгыз, берүк артыклык кыланмагыз. Һәм Ияк вәл дигән хәдисендә, пәйгамбәребезнең хәдисендә Разил Фахретдин шушы мәзхәбләрне искә төшерә. Һәм әйтә, Бәгъзе бар шундый кешеләр бар, алар чакыралар, Коръән һәм сөннәтне читкә куеп, мәгъсум булмаган бәндәләргә иярү. Мәгъсум яне хаталанмый торган. Әйе, безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ул хаталанмый, чөнки ул Аллаһның сүзен сөйли. Ләкин пәйгамбәребездән тыш булган барча кешеләр хаталана. Хәтта сәхаби булса да, хәтта сәхаби булса да, хәтта Абу Бакр, Гомар, Госман булса да, хәтта алар булса да. Һәм Ризин Фараддин әйтә, әлбәттә, мәгънәсе белән әйтәм. Кемгә бу кызык, ул китапны ачып, ул хадис астында ул бүлекне укый ала. Ул анда яхшы итеп аңлатып әйтә, ләкин мәгънәсе белән әйтәм, әйтә Ризин Фараддин, бәгъзе бар шундый кешеләр бар, Алар Коръәнне һәм сөннәтне читкә куеп, хаталана торган кешеләрнең сүзләренә тотынырга, ябышырга мәҗбүриләр. Сиңа мәҗбүри нидер мәзһәбкә керү. Әйе, фанатизмга чакыралар. Бу чып-чынлап фанатиклык. Әгәр дә без ислам тарихын карасак, шаккатасың. Ничек мәзһәбләр шул хәле өскә күтәрелә, Шәфигый мәзхәбе, Әбу Ханифә мәзхәбе, Малики мәзхәбе, Ханбали мәзхәбе, хәтта бер-берсе арасында сугышу булган. Хәтта Шәфигый мәзхәбендә булган, үзләрен кызларын Әбу Ханиф мәзхәбендә булган җегетләргә кияүгә бирмәгәннәр. Шулай ук Әбу Ханиф мәзхәбендә булган кешеләр үзләренең кызларын Шәфигый мәзхәбенә бирмәгәннәр. Хәтта шундый дәрәҗәгә барып җиткән, Кабатулла тирәли дүрт минбәр булган. Башта бер җомга укылган, Әбу Ханифәләр килеп җомга укыганнар да киткәннәр дә Шафии мәзхәбе килеп укыган, аннары Ханбәли мәзхәбе, яки шул вакытта, бер үк вакытта ике мәзхәб, ике имам, ике минбар, ике камәт. Нәрсә шушы бу? Бу нәрсә соң бу? Шушы Аллаһның динеме? Ләкин алар шушыннан нәрсә чыгардылар? Менә бу партийный әйбер чыгардылар. Бу хизбилык. Чөнки шушы мәзхәб өчен алар сугышалар, көрәшәләр, бер-берсен гаеплиләр, бер-берсен хәтта диннән дә чыгаралар. Ничек аны Фараддин әйтә? Хәтта шушы мәзхәб сәбәпле бер-берсен диннән чыгаралар, күферлек белән гаеплиләр. Һәм әйтә Ризфаретдин, Аллаһ бит беркемгә дә мәҗбүр итмәде, беркемгә дә әмер итмәде. Син Ханбали мәзхәбендә бул, син Шафиги мәзхәбендә бул, син Малики мәзхәбендә бул. Беркемгә дә моны әмер итмәде. Әйе, ничек әйтә Фахретдин, мәзхәбне яклау монда гаеп эш түгел. Әгәр дә мәсәлән кеше, бер галим, бер хәзрәт үзенең мәзхәбен дәлилләп аңлата икән, менә безнең мәзхәбтә менә шундый хөкем, аның дәлиле шулай, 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 дәлилләп аңлата икән һәм яклый икән, монда гаеп юк. Ләкин үзенең мәзхәбен Яклыйм дип, башка мәзһәбләрне, башка юлларны мыскыллап, башка мөселманнарны мыскыллап, аларны тәнкыйтьләп, хәтта шушындый дәрәҗәгә барып җитте, кешеләрне мәчеттән дә куып чыгаралар. Мәчеттә тавыш чыгаралар, мәчеттән хәтта куып та чыгаралар. Әллә алар Аллаһның аятларын укымыйлармы? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман азламу мимман мана масаҗид Аллаһи ан юзкара фиха исмуһ." Шул кешедән дә начар кеше булырмы? Шул кешедән дә залим кеше булырмы? Алар Аллаһның мәчетләреннән тыялар. Аллаһның мәчетләрендә Аллаһны Аллаһның исемен искә төшерүдә, Аллаһның мәчетләрендә гыйбадәт кылуда, намаз укуда. мәчеттән тыючы кешеләрдән начаррак кешеләр булып бармы? Ва саа фи харабиха. Һәм мәчетне җимерүдән дә дә начаррак кеше булырмы? Җимерү, әлбәттә, монда матди белән дә җимерү ул. Кирпечкә кирпеч җимерү яки җимерү кешеләрне мәчеттән куып чыгарып, мәчет гомумән үлем хәлендә кала, әгәр дә аның эчендә кеше калмаса. Җимерек мәчет кебек, мәет мәчет кебек. Улайка макана лахум ан ядхулуха илла хаифин. Ә бит моны тыючы кешеләр алар лаеклы иде. Аларга мәчеткә керергә иллә мәр куркып кына. Лахум фид дунья хизм ва лахум фил ахирати азабун азим. Менә бу Аллаһның аятларын куркыгыз. Аллаһ Тәгалә әйтә, кемдә кем Аллаһның мәчетләреннән тыялар икән һәм Аллаһның мәчетен җимерүдә тырышалар икән, аларга дөньяда кимчелек, хурлык булачак һәм кыямәт көндә зур газап булачак. Ничек аны без үзебез дә күрәбез. Ничек коммунизм заманнарында ничек мәчетләрне кисеп, манара кисеп бетергән кешеләр берсе дә хәерле үлем белән үлмәделәр, хурлык белән үлделәр. Бу Аллаһның бу дөньяда булган вәгъдәсе. Ә ахирәттә аларга каты зур газап әзерләнде. Һәм шул ук кешеләр, әгәр дә үзләренең мәзһәбләрен яклап, Аллаһ кешеләрне, мөмин мөселманнарны Аллаһ мәчетеннән куып чыгаралар икән, Аллаһтан куркыгыз, чөнки сез ярамаган эшләрне эшлисез. Аллаһның бу шушы аятләрен укып, үзегезгә гыйбрәтләр алыгыз һәм инде бу эшләрдән туктагыз. Әлхәмдүлилләһ раббил аламин. Ва ла акибату лил муттакин. Ва ла удвана илля аля залимин. Ва саллаллаһу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Һәм үзебезнең хөтбәне тәмамлау йөзеннән бер Шейх Албани рахмаллаһның бер сүзен искә төшерик. Ул әйтә, миңа ди бер кыйсса, бер сүз ошады ди. Бу сүз Һиндда булган бер Әбу Ханифа мәзһәбендә булган зур имамның сүзе ди. Һәм аның китабы бар Әл-Фаваид Баһия. Бу китап, әлбәттә, Әбу Ханиф мәзһәбендә бик тә мәшһүр, бик тә киң таралган китап. Һәм шушы китапның авторы. Һәм ул Әбу Ханиф мәзһәбендә булган галимнәрнең бер имамы. Һәм шушы галим Әбул Хәсәнат ул шушы китабында искә төшерә икенче бер имамны. Ул имамның исеме Гайсам әл-Балхи. Гайсам әл-Балхи. Ул Әбу Хани мәзһәбендә булган икенче дәрәҗәдәге булган имам. Ягъни Әбу Ханифәдән соң икенче дәрәҗәдә булган имам. Әбу Ханифә һәм Әбу Ханифәнең шәкертләре булды, иң мәшһүрләре Мухаммад Шәйбани, Әбу Юсуф һәм Зуфар. Бу беренче дәрәҗәдә булган имамнар, галимнәр. Һәм икенче дәрәҗә булган галимнәр, имамнар шушыларның шәкертләре. Һәм Исам әл-Балхи Әбу Юсуфның шәкертләреннән була. Һәм бик мәшһүр, бик тә күренекле шәкертләреннән була. Әбу Ханифа мәзһәбен таратучы, китап язучы имам була. Һәм ничек без беләбез ди, Әбу Ханиф мәзһәбендә ничек ул Әбу Ханифәдән дә килә, Мухаммәдтән дә килә, Әбу Юсуфтан да килә, Зуфырдан да килә. Алар шариатта кертмәгәннәр, ягъни кеше намаз укучы кеше рукукка хәтле һәм рукуктан соң һәм өченче рәкатькә күтәрелгәндә кулны күтәреп намаз уку, алар аны шариатка кертмәгәннәр. Әйтәләр, бу шариатта юк. Әйе. Бәлкем алай гына түгел, аны мәкрухка чутлаганнар. Һәм әйтәләр, бу э, намазда артык эш эшләү һәм бу намазда мәкрух дип әйтәләр. Бу Абу Ханиф мәзһәбендә нигезләнгән сүз. Әмма Гыйсам әл-Балхи ул имам Абу Ханиф мәзһәбен тарата һәм дәресләр дә бирә шул мәзһәб белән. Һәм ул кулларны күтәреп намаз укый торган булган. Һәм аңа килеп әйткәннәр, Нишлисез, имам, сез, сез бит үзегезнең мәзһәбегезгә үзегез каршы киләсез. Ничек сез шулай эшлисез? Аннан соң менә шушы сүзләрне китерә дә инде шушы Әбул Хәсәнат э, үзенең Әл-Фаваид әл-Бәһи китабында аның сүзләрен китерә. Ягъни ничек җавап бирә? Әйтә: Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бөтенебезгә дә йөкләде гыйлем белән гамәл кылырга. Шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә бөтен мөселманнарга да йөкләде. гыйлемгә нигезләнеп гамәл кылырга. Һәм мин белдем, чынлыкта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм рукукка хәтле һәм рукуктан соң һәм өченче рәкәгатькә менгәндә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җилкәләренә хәтле кулларын күтәргән һәм ничек бу Бухари һәм Мөслим һәм бик күп сөннә җыентыкларына килә, бәлкем 30 сәхабәдән килә бу әсәр пәйгамбәребезнең шулай итеп намаз укуы. Һәм әйтә Гыйсам әл-Балхи, менә миңа җиткерелде, мин күрдем бу хадисләрне ди. Һәм мин моны белгәч, миңа йөкләнелә аның белән гамәл кылырга. Ә бит Аллаһ Тәгалә безгә йөкләмәде. Әбу Ханифа мәзһәбенең акылы белән шариатыбызны, динебезне аңларга. Һәм кыямәт көне җиткәч, миннән соралмас. Ни өчен син Әбу Ханифага каршы килдең? Әмма ләкин миннән соралаячак, ни өчен син пәйгамбәрнең сөннәтенә каршы килдең? Ягъни белә торып, пәйгамбәрнең хәдисен, пәйгамбәрнең сүзен белә торып, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ничек намаз укыган белә торып, ни өчен син пәйгамбәрнең сүзен ташладың дип, менә шушыны миннән сораячаклар кыямәт көндә. Менә шулай иттереп җавап кайтара Исам әл-Балхи дигән имам. Һәм бу сүзләрен куәтләп, шушы икенче имам Әбу Ханифа мәзһәбендә булган, Индиядә булган имам Әбул Хасанат ул әйтә, әгәр дә имам бер мәсьәләдә, мәгънәсе белән әйтәм, әгәр дә бер имам бер мәсьәләдә пәйгамбәребезнең хәдисенә каршы килә икән, имамның, мәзһәбнең бер мәсьәләдә пәйгамбәребезнең сүзенә каршы килә икән, һәм иярүче кеше, шушы мәзһәбтә булган иярүче кеше имамның сүзенә иярмичә, пәйгамбәребезнең сүзенә иярә икән, бу имамга иярүдән тыймый. Ул аны мәзһәбтән чыгарып җибәрми, бәлкем киресенчә, менә шушы да инде имамга иярүче. Чөнки нинди генә имам булмасын, Әбу Ханифә, Шафи'i, Малики, Ханбали, нинди генә имамнар булмасын, барчалар да әйттеләр, әгәр дә минем сүземә пәйгамбәребезнең хәдисе каршы килә икән, минем сүзем сүз түгел, минем сүзне ыргытыгыз, пәйгамбәребезнең сүзеннән алыгыз. Һәм бу минем мәзһәбем ди. Пәйгамбәребезнең сүзе, пәйгамбәребезнең хәдисе, бу минем мәзһәбем. Һәм әгәр дә кеше Имамның хатасын алмыйча, пәйгамбәрнең сүзен ала икән, ул аны мәзһәбеннән чыгармый, бәлкем киресенчә, ул инде чып-чынлап та ихласлы рәвештә үзенең имамына, үз мәзһәбенә хәерле рәвештә иярүчеләрдән була. Чөнки һәрбер имам тыйды бу эшне миңа сукыр иярүдән, бәлкем әмер иттеләр иярергә Коръәнгә һәм сөннәткә. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безгә файдалы гыйлемнәр бирсен һәм инде пәйгамбәребезнең шәһадәтен гамәлдә кулланырга Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм бирсен һәм динне аңларга Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм бирсен һәм безнең кимчелекләребезне, хаталарыбызны Аллаһ Тәгалә гафу итсен. Вафат булган кардәшләребезнең, мөселман кардәшләребезнең кимчелекләрен гафу итсен, аларның кабер тормышларын иркен кылсын һәм җәннәтләрдә очрашырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп әйләсен. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار غفرانك ربنا وإليك المصير وأقيم الصلاة.